Яңалыклар чыгарылышы үз ишин башлап җибәрә. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шолының автобус паркы зур сыйдырышлы 44 яңа автобус белән тулыланды. Яңа автобусларны маршрутларда кайчан күреп булачак? Ярдәм өчен рәхмәт белдерделәр. Махсус хәрби операциядә катнашучылар волонтерлар белән очрашты. Яңа уңайлы һәм барлык стандартларга җавап бирәч олның автобус паркы зур сыйдырышлы 44 яңа автобус белән тулыланды. Тантаналы чарада республика рәисе Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Чаллар яңа автобусларны маршрутларда кайчан күрә алачак? Бу хакта алдагы минутларда. Равил Фаттахаев стажлы машина йөртүче 16 елдан артык ул шоуларны һәм шәһәр кунакларын йөртү белән шөгыльләнә. Шуңа да аның чагыштырырлык нәрсәләре бар. Яңа автобуслар элеккеге модельләреннән шактый аерыла ди ул. Бу автобуслар кондиционерлар белән безнең шәһәрдәге яшәүчеләргә җәй көне йөрергә комфортлы булачак. Инде шуңасына без аның өчен бик шат. Рәхмәт руководство, что безгә шушындай автобуслар биргәннәр өчен. Автобуслар чыннан да уңайлы. Җәй көне бигрәк тә кирәкле кондиционерлардан тыш аларда банк картасында, социаль картаны да, транспорт картасында кабул итә торган кондукторсыз түләү системасы урнаштырылган. Моннан тыш маршрут схемасын һәм номерын ачык күрергә мөмкин булган күрсәткечләр системасы бар. Тавыш белән хәбәр итү ярдәмендә һәр пассажир вакытында чыга һәм үз тукталышын узып китмичә калачак. Һәм бу әле барысы да түгел. Система навигации в первую очередь сделана для того, чтобы люди могли увидеть автобус, как он движется на карте, в приложении. Далее у нас идет система видеонаблюдения, которая установлена в каждом автобусе, ну и которая ведет видеозапись. И система пассажиропотока, которая расположена над каждой дверью, всего их три датчика пассажиропотока, ну, которые они считают вошедших и вышедших пассажиров. Тантаналы чарада Татарстан Республикасы рәисе Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Качество перевозок общественного транспорта сегодня наиважнейший вопрос. У нас были проблемы в части пассажирских перевозок в городе Набережные Челны. Сегодня эта задача планомерно, системно решается. Надеюсь, что эти автобусы привнесут для жителей Набережных Челнов комфорт и уют. Хайырлы сагатта, добрый час. Февральда һәм мартта автобуслар автопаркы 46 яңа автобус белән тулыланды. Быел шәһәр 90 берәмлек техника алды. Яңа 44 автобус дәүләт лизинг программасы буенча сатып алынган. 50% от стоимости автобуса, каждый автобус стоит 17 миллионов рублей, оплачивает город Набережные Челны, и 50% по решению Рустама Нургалевича Миңнеханова оплачивает республика. Общая сумма приобретаемых автобусов почти что 1 миллиард рублей. И, безусловно, 1 миллиард рублей – это хороший подарок городу Набережные Челны. Пассажирский транспорт всегда будет являться главной социальной задачей любой городской администрации нашей республики. И мы стремимся сделать все, чтобы наша техника не подводила, чтобы было комфортно людям, удобно водителям. И в дальнейшем, готовы к дальнейшему сотрудничеству, Наиль Гамбарович, всегда будем вместе. Кергән партияны исәпкә алып, шәһәрдә барлыгы 135 зур сыйдырышлы автобус йөриячәк. Яңа маршрут шелтәрләре буенча фикер алышканнан соң техника шәһәр халкына быелның декабрь башыннан хезмәт күрсәтә башлаячак. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Атланмай ни өчен кыйммәтләнде? Сатып алучыларның шул сорау бурычы чалда бәя 30%-ка диярлек арткан. Кайбер җитештерүчеләр моны янәсе җитештерүнең үз кыйммәте чималдан эшкәртүгә кадәр артуы белән аңлата. Продукт шул кадәр кыйммәтләнде, хәтта кибетләрдә аны урламасыннар өчен махсус саклангыч тартмаларга тутыралар. Фәния Сагыйтова азык-төлек продуктларын сату белән шөгыльләнә. Ул билгеләп үткәнчә, бәяләрнең сизерлек артуы атланмайга туры килә. Аның бәясе уртача 25-30%-ка акчалата эквивалентта 200-250 сумга арткан. Шуңа күрә продуктка ихтыяҗ кими бара. 30%-ка, наверное, майлар кыйммәтләнде. Кышы әз ала. Кешеләр хәзер майны алалар күбрәк спред. 200 сумга майның бәясе менде. 750 инде безнең Балтаси 72,5. Бармайлар 80% алар уже 1150, 1100 шул бәягә менде. Аны
бик әссырылар. Шолға отланмайны Биіктау районынан Олабуға, Можга, Самара, Кировтан қайтаралар. Сатушылар белгілеп өткенше, продукцияға бәйлер арту соңғы бірнеше ойда күзетілі. Майлылық процентны не қадар юғары болса, май шул қадар қымметрек бола. Sütlərə, moylarga bəyərlər көтәрелді. Illik 750 idi. 750, 730'dan. Min işli başlamanda şul haqdaydı. Min yıldan artıq hazır mında işliyim. Moylar көтәрелді, конечно. Sütlər də aşamay тұрып bulmay bit indi. Сатып алучыларына отланмай бәйесі қанағатләндірмей, көплер қымметләнүнең сәбәбен аңламый. Moylar qiymətlәнде инде, biz türlüşəni alıb qaradıq. Şul bari bir moyalasın, ansı da qıybatlana indi bari bir. Moylar qiymətlәnде indi, bari bir moysuz yaşap bulmay bit indi, olabız indi. Moylar alıp, təmnəvirlər ol başarlıq. Сәлемәтлек бир дип Ходай тәғәләдән телибез. Белгечләр отланмай кыйммәтләнүнең берничә сәбәбен атый. Ввели честный знак на молочные продукты, то есть увеличилась себестоимость производства молока. Также увеличилась стоимость кормов. И ветеринарное обслуживание для рогатого скота тоже все затраты увеличились. Поэтому это все сказывается на стоимости в конечном результате на молочке и на масле, сливочном масле. Россияга шулай ук безгә дус булган Хинстан, Иран, Төркия, Берләшкән Гарәп Әмирлекләре кебек илләрдән дә отланмай китерелә башлады. Бу базарны ничек булса да җайга салу һәм отланмайга бәяләрне киметү өчен эшләнә. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Ярдәм өчен рәхмәт белдерәләр. Махсус хәрби операцияда катнашучылар волонтерларга рәхмәт хатлары тапшырдылар. Ваша защита инициатив төркеме активистлары сугышчылар өчен маскировка шелтерләре үрәләр. Хәрбиләр аларны, блиндажларны, техниканы яшерү өчен кулланалар. Шәһәрдә яшәүчеләрдән тыш гуманитар ярдәм дә җыялар. Битараф булмаган шоулар һәм хәрбиләр белән безнең төшерү төркеме дә аралашты. Хотели бы выразить огромную благодарность за ваш труд. Нестер шолы волонтерларына ярдәмнәр өчен зур рәхмәт белдерде. Оның сүзләренчә, алар барысында ала һәм ватанны саклаучыларга бу ярдәм берничә ел дәвамында бара. Ират үзе Смоленск шәһәреннән хәрби хезмәткә контракт имзалап, ул инде 2 елдан артык алгысызлыкта. Самый такой счастливый день, который мне запомнился, это как через несколько месяцев вышел на связь с родными. Звонил маме. Мама была, да, вся в слезах, но это были слезы радости. И эмоции и чувства переполняли, потому что все-таки несколько месяцев просто мы никак не общались. Хәрби хезмәткәрләр белән очрашуда кайбер активистлар күз яшьләрен тыя алмады. Аларның уллары да алгысызлыкта, әниләр анда булган һәркемгә маскировка ятмәләре үрәләр. Малайым белән горурланам. Исән сау. Тәүфиқы белән сау сәламәт кайтсыннар, барса да җиңү белән. Монда кызлар барсана да Алланың рәхмәте яусын. Көн сайын ятмә үрергә 50-дән артык кеше килә. Шул ук вакытта һәркем үзенә уңайлы вакыт сайлый. Кемдер эш алдыннан килеп китә, икенчеләре кич белән килә. Мин бу цехка җирим 22 елдан бирле. Минем иптәш хатыным Лида миңа шундый бик кызгайт сүз итте. Әйдә ди, булышырга әле ди. Мин пенсионер ди, акчам юк минем ди. Зато минем кулым бар ди, вакытым бар ди. Булышырга кирәк бит ди. Ничек тишиштән ошиттә каласың син ди. Шулай итеп без бу цехны таптык. Бит акчалар бирергә пенсиядан бик возможность юк бит инде. Булай хоть үземнең булышымны бирә. Үземнең вакытымны. Волонтерлар тукталып калырга җыенмый, алар җиңү яулаганчыга кадәр безнең солдатларга ярдәм итәчәк. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Тимур Сафронов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Нина говорит, что друзья плохого не посоветуют. Вклад открыла в Быстробанке под 23% годовых. И вам советует. Быстробанк. 8 800 333 2265. Чай Гульнара. 100% натуральный. Из сырья Индии, Шри-Ланки и Кении. Гульнара. Приходи, я заварил чай Гульнара. Эх, Гульнара, шундый, тәмле чай.
Центр занятости населения приглашает 5 декабря на ярмарку вакансий. Молодежный центр НУР 102. Начало в 10 часов.